Сәлем дуслар, кәйфләрегез ничек соң сезнең? Сентябрь килеп җитте дуслар. Димәк, алтын көз дигән сүз. Бу көз барлык үмид хыялларыгызны акласын дигән теләктә тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Яңа ай, димәк бездә яңа унлык дуслар. Карап үтегез әле. Сентябрь айында 10 җырчы көч сынашачак. Беренчелекне кем яулар? Монысын дуслар сез хәл итәсез. Гадәттәгечә мәйдан.тв сайтына кирип, яраткан җырыгыз өчен тавыш бирегез. Хәзер яңа катнашучылар белән танышып үтик. Дуслар, сез Мәйдан каналының Instagram битенә язылдыгызмы? Фото һәм видеоларга лайклар куясызмы? Беләсезме, безнең иң актив комментатор кем? Ул Гөлфия Шәвәлиева. Гөлфия ханым иҗат өлкәсендә дә җиң сызганып эшли. Менә шушы көннәрдә ул Татар юлы җырына клип төшереп биргән. Алла бирса, киләчәктә әлеге клипны бергәләп карарбыз дуслар. Хәзер Гөлфия Шәвәлиева башкаруында "Мәхәббәтем белән хушлаштым" дигән композицияне тыңлап һәм күзаллап алыйк. Гарифуллина җәйгә нәтиҗә ясап булай диде. Быел җәй җиләк-җимешкә бай булды, урманга да бардык, кунакка да йөрдек. Менә бит,
Яңалыкларына килгәндә, бу җәйдә Юлиянең таң бер яңа җыры әзер булган дуслар. Җырчы яңа җыентыгы өстендә эшләвен дә әйтте. Уңышларыңа без дә куанабыз, Юлия. Афәрин! Bir жылы сүз, җитә бер жылы сүз, әйтсен иркән, әйтсен әйтмиңа. Йөрәгемнең тәртибен бирәм, бүләк итәм, бары тик сиңа. Яраттым мин атна һәр таңымны, чөнки син бар, җирдә янымда. Bir жылы сүз, җитә бер жылы сүз, әйтсен иркән, әйтсен әйтмиңа. Авырлыклар килсә терәк булып, мин булырмын безнең янда. Яраттым мин аткан һәр таңымны, чөнки син бар, җирдә янымда. Азат Фазлыев гаиләсе чәй эчәргә ярата икән, дуслар. Карап үтик әле. Дуслар, biz татар башкорт халкы һәрвакытта яратабыз инде тәмле чәйләр белән үзебезне. Өйдә нинди файдалы үләннәр бар, барысын да бергә шунда кушабыз да, ясап тәмләп ичәбез. Хыялымда үземнең мунчаны булдырып, җәй көне төрле үләннәр киптерү ди җырчы. Азат, бу видеоны карагач, авызга сулар килде хәтта. Безне дә кунакка чакырып, тәмле чәйләрен белән сыйлап алырсың әле, яме. Дұғам оқып yol башласам, ызын юлым хәерле, фәрештәләр яклап йөртсен, юлга чыккан һәр кемне. Дұғалы юл җиңел була, очып үтәм арасын, йөреп якты юлларым
Инде бәхет табасым Дығалы юл Сақлап ерте Бисмиллах Дығам қабул етушімді Юлдаймын ертушімді И рахметілі бір Аллах И рахметілі бір Аллах И рахметілі бір Аллах Дығалы юл изге бола Тапшырсам Аллахыма Ышанам мені ташламайша Юл бойы барасына Юлларымда hiç güneden Işramazlar kiriteler Dağlı yollar meni Dileğime iriteler Dağlı yol Sakla bir de Bismillah Dağım kabul etüşümde Yollayımın yırtışımda İ rahmetli bir Allah İ rahmetli bir Allah İ rahmetli bir Allah Bismillah Dağım kabul etüşümde Yollayımın yırtışımda İ rahmetli bir Allah İ rahmetli bir Allah İ rahmetli bir Allah İ rahmetli bir Allah Бізде бүгін қонақта Татарстанның ат қазанған артисті Рүстем Асаев өзі дуслар. Хайырлы күннәр. Хайырлы күннәр. Хайырлы сәгатьләрдә. Хөрмәтле Илгәрәй, хөрмәтле Майдан каналын караучы тамашачылар. Иҗат турында сөйләшеп алыйк. Ниндирәк яңалыклар, клиплар, җырлар. Ижатка килгәндә, чыннан да җәй айлары бит инде менә шундый инде гызыгылар бу пандемия дип әйтәбез инде. Башта инде без аны инде онлайн концертлар биреп инде Инстаграмнарда күргәнсездер. Күрдек. Теге бөек җиңүебезнең 75 еллыгында җырларга концертларда булдык. Әмма дә ләкин ничек тә өйдә генә ятып булмый бит инде. Шуңа күрә менә балаларга дигән бер клип эшләдек, Аллага шөкер. Дөнья күрде, инде Майдан каналында да күрсәтәләр Алла Күрдек. Һәм дә инде бүгенге көндә тагы бер яңа җыр Фирзара Мортазин иҗат иткән Зәләнур Әхмәтова сүзләренә менә инде икенче яңа җыр, шулай ук Алла бирсә, менә миштән чыгарга тиеш. Алла бирсә ишетербез. Instagram турында күбрәк сөйләшәбез, чөнки лаеклы хит инде Instagram белән, социаль челтәр белән бәйләнгәч. Instagramга ничегрәк карыйсыз үзегез? Еш утырасызмы? Instagram ул шундый әйбер, анардан бер аның белән бик актив катнашмасаң онытыла ул, әлбәттә. Әгәр дә инде шуңа кирип китсәң, инде чыгып китү бик авыр. Бүгенге көндә, бүгенге заманда ул Instagram дигән әйбер бик зур әйбер. Анда реклама буенча да, үзеңне таныту буенча да, бүтәннәрнең иҗаты белән кызыксыну, гомумән алганда бүтән тормыш шул Instagram челтәрләрендә. Күпме подписчигыз бар? 11400 микән, 12400 микән. Бу ничә ел дәврендә топланды? Мин инде ничә дип әйтә алмыйм инде. Бер 1 2 3 5 елдыр мен 5-6 3-4 елдырмы аны актив меннән да бик шөгыльләнмим. Без күзәтәбез, бик актив утырмыйсыз шул. Һәм инде әйдәгез киләчәктә булган хыялларыгыз турында сөйләшеп алсак, тагын ниндирәк хыяллар белән яшисез? Киләчәк хыяллар беренчедән инде дөньяларыбыз матурайып китсен дип менә бу
Пандемия деген Тезрәк әйберләр бетеп. инде үтеп китсен иде, инде халкыбыз бәхетле, тыныч, матур иттереп, бай булып, исән имин булып, шулай балаларны кияүгә бирү, илендерү, иҗатта кайнашып, концертларда күрешергә Ходай насыйп итсен иде. Амин, амин, амин. Һәм инде Һәм инде менә шушы Мәйдан каналын карарга кирәк, хөрмәтле тамашачылар. Мәйдан каналын карасагыз, бәхетле буласыз, гомерләрегез озын булыр, һәм күңелләрегез һәр вакыт шундый күтәренке булыр дип әйтәсе килә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Киләчәктә көтеп калабыз яңа җырлар, яңа клиплар. Хәзер дуслар, чираттагы иҗат җимеше Рөстәм Асаевның үзеннән. Әйдәгез. Тезелешеп кышлар китә җылы якка, нишләсеннәр аларны да тормыштарда. Ачырабыз балаларны бездә шулай, булсын дибез тормышлары һәр чак уңай. Ышыгызсыз балакайлар бәгырьләрем, белегезсез ата-ана кадерләрем. Ышыгызсыз юлларыгыз булсын аккан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Кышкайларның очар юлы ай-һай ызын, ялгышмаска, югалмаска улым, кызым. Бирәк икән күркәм сабыр канатлары, язмышларының була җанны канатканы. Ышыгызсыз балакайлар бәгырьләрем, белегезсез ата-ана кадерләрем. Ышыгызсыз юлларыгыз булсын актан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Тезелешеп кышлар кайта туган якка, аларны да нигез ташы бире тарата. Ишетегез сездә йөрәк тибешләрен, туган йортны онытмагыз җимешләрен. Ышыгызсыз балакайлар бәгырьләрем, белегезсез ата-ана кадерләрен. Ышыгызсыз юлларыгыз булсын актан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Ышыгызсыз балакайлар бәгырьләрем, белегезсез ата-ана кадерләрен. Ышыгызсыз юлларыгыз булсын актан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Ышыгызсыз юлларыгыз булсын актан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Достар, алга таба дәвам итеп, бездә бүген кунакта ул нәй булса танылган җырчы Айдар Рәкыйпов. Алкышлар, сәлам Айдар. Сәлам, хәерле көннәр. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, яхшы, кәйфләр бик тә яхшы. Менә бит, Алланың рәхмәте белән тагын синнән күрешергә насыйп итте, шулай бит. Инде сораулар турында шуны әйтергә кирәк, без байтак сөйләшеп алганбыз теге айда, теге айларда дип әйтик. Ләкин менә иҗат турында сорамыйча булдыра алмыйм.
Nичек ижад синең хәзерге вакытта? İjat Allah'a şükür, gürlü, Allah'a şükür. Səhnəyə çıxdıq, birinci adımlarımızı yasab kiləbiz. Əfərin күзәтеп торабыз. Ул мин генә түгел инде, сез дә. Барыбыз да бергә. Шуңа күрә инде без бик шат. Ярты зал булса да ачылды, шулай бит. Әй. Шунысы сөендерә җәмәгать. Яңа җырлар яздырылган, яздырылачак, Алла бирсә, клиплар төшерелгән. Шуңа күрә инде Алла бирсә безнең яңалыклар булачак. Менә узган программа әле синең бөтен төштә күрсәтелеп бетелмәгән, шулай бит? Бетмәгән 2 ай гына йөреп алдыгыз буга, ялгышмасам? 2 ай. 2 ай. Менә алга таба кайларга барырга исәп сезнең? Biz инде Алла бирсә, Шаллы якларына, Татарстан, гомумән Татарстанда, һәм инде Башкортстан якларына чыгып, үзебезнең эшләгән программабызны инде яраткан тамашачыларыбызга тәкъдим итәсебез килә. Һәм шулай ук әлеге программага яңа җырлар да керәчәк, шулай бит? Әлеге программага яңа җырлар керәчәк, бик тә үзенчәлекле. Үзебезгә ошый инде бик тә матур җырлар әзерләдек, Алла бирсә, дөнья күрәчәк. Алла бирсә. Ойдар, менә дуэт турында сөйләшеп алыйк әле. Синең дуэт җырларың бар иде кайчандыр. Минем истә ялгышмасам, Гөлназ белән җырлаган идең син. Яшьләрдә инде. Яшьләрдә хәзер инде картайдык. Ә менә алга таба кемнәр белән җырларга исәп бар? Булачакмы синең гомумән дуэтлар? Мин инде дөресен әйткәндә дуэтка килгәндә бик тә читрәкле карыйм, чөнки үзегез беләсез, тембр туры килергә тиеш, тавыш туры килергә тиеш, диапазон туры килергә тиеш. Күп еллар уйландым. Бик тә яраткан бер җырчым бар. Хөрмәт иткән бер җырчым бар. Кем ул? Кем икән әлеге көндә әйтмим, инде сер булып калсын, Алла бирсә, яңа дуэт дөнья күрәчәк. Интрига җәмәгать. Менә күрәсезме, ничек инде рекламаны ясады, ләкин интрига калдырды. Айдар, әйдәр теләкләрен әйтеп узар. Теләккә килгәндә әллә нинди теге зур теләкләр әйтәсе дә килми, чөнки иң мөһиме бүгенге көндә инде безнең тазалык кирәк. Тазалык. Сау сәламәт булырга кирәк. Безнең кулыбыздан бар нәрсә дә килә, без бар нәрсәне дә булдырабыз. Шуңа күрә тазалык булып, инде куйган максатларга ирешсәк, бездән дә бәхетле кеше булмас дип ышанып калам. Таза булыгыз, бәхетле булыгыз, сау сәламәт булыгыз. Һәм Мәйдан каналын карагыз. Менә шул. Рәхмәт Айдар. Зур рәхмәт сезгә чакыруыңыз өчен. Ә хәзер клип, дуслар. Бакчаларда карлыган нарга карыйм да бергә чакны сагынам. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр иде карлыган, йөрәгендә сөю уты сүнмәскә дип кабынган. Карлыган учларыма коела, сөйгән ярам килер төсле тоела. Карлыган учларыма Кояш нурыннан кызара бакчаларда алмалар. Минем яныма килмәсәң төзәлмәс бит яралар. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр идек алмалар. Гомерлеккә бергә булсак төзәлер бит яралар. Алмалар учларыма коела, сөйгән ярам килер төсле тоела. Алмалар учларыма коела, минем өзеп сөйгән ярым килер төсле тоела.
шымырлар Yürek yarasın sızlata Sensiz ötken minutlar Kilsen eğer ikev birge Jiyar idik şımırtlar Yüreğimde saklanalar Birge bulgan minutlar Şımırtlar Uçlarıma kıyıla Siygen yarım Kilir düstü tıyıla Şımırtlar Uçlarıma kıyıla Minimizi siygen yarım Kilir düstü tıyıla Şımırtlar Uçlarıma kıyıla Siygen yarım Kilir düstü tıyıla Şımırtlar Uçlarıma kıyıla Minimizi siygen yarım Kilir düstü tıyıla Dostlar, siz irten ishga barganda tire-yoqqa ig'tibor etasizmi? Mana Jirshir Najig'apov tabiat motorlig'ina ig'tiborli bo'lirga, ayirusha og'achlar yarana to'xtab, ulardan kuch ham energiya olirga kengash ita ekan. Qarab o'tgan. Hürmetli dostlar, ertengi günden işe barganda yolunuz paraga şatıra ekan. Ertaga o'q biror og'achga sıyınıp ondan kuch olashaqman. Siz de şulay işlegiz aliyami? Yaşakta biz yaşakta günler maturlar idi. Su'nun yarı yarının talı kışның karı var idi. Amma hazır ni gajaptır ni sebeptir gözlerge. Yem görünmi elle gözler elle günler üzgere. Amma hazır ni gajaptır ni sebeptir gözlerge. Yem görünmi elle gözler elle günler üzgere. Sular kile turbalardan tal görünmi hiç kayda. Bir yamarlarga kar görünmi hiç kayda. Yaşakta biz yaşakta kim kadirli dünyanın. Suı yarsız yarı talsız kışı karsız bulganın. Yaşakta biz yaşakta kim kadirli dünyanın. Suı yarsız yarı talsız kışı karsız bulganın. Hazır mine yar kayada, tal kayada, kar kaya. Elle üzüm, elle kuzum, elle dünya kartaya. Amma hazır ni gajaptır ni sebeptir gözlerge. Yem görünmi elle gözler, elle günler üzgere. Amma hazır ni gajaptır ni sebeptir gözlerge. Yem görünmi elle gözler, elle günler üzgere. Yaşakta biz yaşakta günler maturlar idi. Elle kuzum, elle üzüm, elle dünyam üzerdi. Amma hazır ni gajaptır ni sebeptir gözlerge. Yem görünmi elle gözler, elle günler üzgere. Amma hazır ni gajaptır ni sebeptir gözlerge. Yem görünmi elle gözler, elle günler üzgere. Ni sebeptir gözlerge. Yem görünmi elle gözler, elle günler üzgere. Amma hazır ni gajaptır ni sebeptir gözlerge. Yem görünmi elle gözler, elle günler üzgere. Yem görünmi elle gözler, elle günler üzgere. Layıqlı hitni dostlar, Anastasiya Makarovning Aniyim jiri davom etadi. İxtibar etgansizdir. Bu klipda bola tabu ko'rinishi bor.
Җырчы әйтүенчә, бу чынлап та булган хәл. Продюсерын клипка актерлар алырга теләмәде, шуңа күрә безнең белән хезмәттәшлек итәргә теләгән гаиләне таптык ди. Җан өреткеч бу тарих менә шулай барлыкка килде ди Настя. Ә хәзер клипка күчигән. Min yelasam senin gözler yaşlı. Min yılmaysam sende gülesin. Sen bit eni öz özünle unutup bağlam deyip yaşayıp bilesin. Men quyosh balqay senin ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi sen yashaganga sen quyoshim sen yashaganga sen quyoshim. Canıma özüm sığmaz şokta. Senin kaşağına sığınam. Dünyamı enlerimle basar. Senin yalan eni Quyosh balqay senin ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi sen yashaganga sen quyoshim sen yashaganga sen Jan çığlasam parasından alam. Salqın jellar qarshi esalar. En zo'r baxt agar menga qarar sen aniyim kabi desalar. Автор башкаручы Флора Шарипова җәйгә багышлап искиткеч шигырь иҗат иткән. Бер өлешен сезгә дә укып китим әле. Җәй хушлаша бүген минем белән. Соңгы гөлләр сибеп бүләккә. Сагындырыр инде, сагындырыр. Җылылыгы сеңде йөрәккә.
Клипка күшәбез. Лайклар куярга онытмыйбыз. Студиябыз кунагы һәр вакыт позитив, шаян күңелле дуслар, кем дип уйлыйсыз? Менә ул Винарис Ильягет. Сәлам дуслар, сәлам Илгәрәй. Сәлам, ничек хәлләр? Әйбәт, әсинеке үзең. Күтәренке, Аллага шөкер, Винарис. Аллага шөкер, Ходаем Аллам. Синле аралашкач тагына күңелләр күтәреләр алла билсә, шай. Конечно, без синең белән атна Атна сайын күрешәбез, Аллага шөкер. Менә атна сайын дигәннән, без син белән соңгы атналарда бер ике туйда эшләп алдык. Ничек соң гомумән, җәйләр ничек узып бара? Эшләр булдымы синең? Җәй буе эш булмады. Утырдык өйдә, Аллага шөкер. Ял иттек, рәхәтләнеп. Мин кая гына бармадым. Ну, за границага чыгармадылар. Ну, Россиядә мин рәхәтләнеп ял итеп алдым.
Кайда син ялтасың? Россияда, Рәсәйдә. Bütün şehirlerini Smolensk, Nizhny Novgorod, Уфа, Пермь, Екатеринбург, Оренбург. Bütün şehirlerini. Хаманда менә кызыксындыра, ничек ул менә җырламыйча, акча эшләмичә, эш булмыйча ял итеп була ул. Kim etti что жырламыйча? Син җырлап йөрдеңме ни? Жырлап йөрдем. Качып кына. Кошып кына. Ашо акча кирәк бит. Ял иттем дисең. Менә бу рюкзакны бит ничектер тутырырга кирәк бит, дуслар. Разай дуслар. Ни, син бит үзең әйттең, җырламыйча, эшләмичә ял иттем дисең. Шуңа күрә әйтүең. Ну, ял иттем дә бераз жырлап та йөрдем, теге бензинга булсын дип. Ипигә, Ипигә, сөткә, суга. май белән, теге икра белән, бераз. О, димәк бик яхшы җырлагансың, Минарис. Аллага шөкер, дуслар. Аллага шөкер, ярат. Менә алга таба атлап, Инстаграмга күчеп алыйк әле. Инстаграмда синең күпме подписчигың бар? 47 мең, примерно. 47 мең. Бу кайсы ай вакытында, ничә ел дәверендә тупланган? 2 ел. 2 ел. Син берәр ниләрдә катнашып җыйдыңмы аны? Яисә ул үзе турыдан-туры теге син иҗатыңны яратучылар? Гифтларда катнаштым мин. Теләсәң инде веселый картинкаларны куеп, видеоларны күреп, сез беләсездер инде. Белмисезме? Кирип карагыз. Димәк, шушы видеоларын туплап, син әлеге подписчикларны җыйдың. Аллага шөкер. Менә нәрсә киңәш итәр идең яңа гына зур эстрадага атлап килүче җырчыларга? Менә Инстаграмы ничегрәк? Тукта, мин дә бит әле атлап кына барам. Ну, 47 мең булган бит инде. Ансы, ерунда. 400. 2 ел дәверендә бу бик яхшы күренеш. Ну, Аллага шөкер. Менә шу, Аллага шөкер. Менә киңәшләр. Нәрсә дип әйтим соң? Күбрәк җырлагыз, дигез. Ашаганны төшерегез. Юк, ашаганны мин төшермәйм. Юк, төшерәм инде. Мин нәрсә ашаганны төшерәм, ну, ничек ашыйм күрсәтми. Син Инстаграм нәрсә ул? Реклама? Яңа җырлар күрсәтү? Реклама, общение, аралашу, миңа көненә 100 хат килә. Син алар барысына укыйсың? Барысын да укыйм, барысын да җавап кайтарам. Синең вакытың күп. Бар, мин генә түгел бит анда. Анда минем администраторлар да бар. Менә, димәк, администратор тоже кирәк икән. Конечно, аларга да бит акча кирәк. Ие. Инстаграм турында сөйләштек. Хәзер саубулашыйк. И все, шушының белән тамам. Ну ярар, давай шулашабыз. Теләкләрен әйтә. Мәйданларга, иҗатыңны яратучыларга. Кадерле майдан караучы безнең тамашачыларыбыз. Һәм мине яраткан тамаша. Рәхмәт сезгә бик зур. Узын гомер, бәхетле булыгыз. Майданны карагыз. Һәм безнең Инстаграмга кирип, лайкларны куярга онытмагыз. Менә бит, аралашучы нинди булгач, үзендә шундый дуслар. Рәхмәт, Винарис. Давай, Илгәрәй. Исән сау, дуслар. Хәзер Әллә оныттыңмы Җир йөзендә минем яшәвем Судан алып янган утка сала Бәхеремне телем дәшмәвем Ниге дәшмисең İkengini deşmişsen Sıravlarga koya cevabı Dilek güne kiyip bulmağanım Suyup bulmağanım anladım Nigi deşmişsen Cansız məlle canım Sıravlarga nige cevap yok Barısına bir söz yeter sığma Yazsan idi şunu anlatır Nige deşmişsin İkenlik deşmişsin Sıravlarga koya cevabın Dilek güne kiyip bulmağanım
degisi iken indi gökten Güten bitimin sinen bir haber Kışlar aşar Mina selam yollar Saran bolma inidin şu kadar Nigdeşmişsin iken nigdeşmişsin Sıralarga koyan cevabın Tilep gülen giyip bulmağanı Seyip bulmağanı anıladım Tilep gülen seyip bulmağanı Seyip bulmağanı anıladım Лайклы хитнең нәни катнашучысы Айза иң зур яңалыгы белән уртаклашты. Җырчы кызыбыз беренче сыйныфка укырга кергән. Карап үтегез әле фотографиясын. Мәктәпкә барганда бераз дулкынландым, әмма бик тә укыйсым килә ди ул. Айзаны чын күңелдән котлыйбыз, укуыңда уңышлар теләп калабыз. Әрбә җырына лайклар куярга онытмыйбыз. Şekenin rəqədi bula narda oynarga Şekenin rəqədi bula narda oynarga
Безгә бирелгән 1 сәгать вакыт күз ачып йомганчы узды да китте. Артистлар өчен лайкларыгызны куеп чыктыгызмы, дуслар? Исегезгә төшерә Мәйдан.тв сайтында лайклы хит бүлегенә кирип яраткан җырчыгызга тавыш бирегез. Барысы да сезнең кулларда, туганнар. Мин исә сезнең белән төгәл бер атнага саубулашып торам. Үзегезне саклагыз. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй.